Врачка түләргә әзер, ә кечкенәдән шушы нигъмәтне аңа бушка биргән Раббысына түләргә әзер түгел. Аллаһ та күп тә сорамый. Шушы биргән нигъмәтләр өчен көненә бары тик, бары тик санасак бер 50 минут, 24 сәгатькә. Шөкер итеп шушы биргән нигъмәтләр өчен түлә ди. Ә безнең түлисе килми. Врач, җаным, гомер буе күрдең син, 50-60 ел име? Аңа түлисең килми Раббыңа намаз укып. Ә врачка күпмедер әле тагын бер 2-3 елга күрсәтер өчен әзер син түләргә. Кая без үзебезне шундый акыллыга санап йөрибез, үзебезне шундый логический акылга сыймый, мин моны аңлый алмыйм дип. Ә кая монда акыл?